инде Башкортстан галимдарын, язучыларды безнең ыргыз буе башкортлары кызыксындыра. Безнең якта күп кенә экспедициялар булды, галимдар экспедициясе, язучылар да килде. Иң тәүле юл һавысы безнең Рәми Гарипов булды. Шу якка язның март азактарында кар эреп яткан вакытта килеп, шу 5-6 ыргыз буендагы башкорт авылларына булып килде. Үзенең ыргыз буе алты ул тигән шигырен язып калдырды мәрхүм. Ыргыз буе алты авыл, алтыһы ла алтындан, алыҫтарҙан дала моңо, алды быуып алҡымдан. Ыргыз буе алты авыл, алтыһы ла алтындан, әйтерһең дә балсыҡ өйҙәр ялатылған ялҡындан. Ыргыз буе алты авыл, алтыһы ла алтындан, алтын улар ак күңелле, ныҡ күңелле халҡымдан. Ыргыз буйындағы был алты ауылда ғөмүмән Ыргыз һәм Кәрәлек йылғаларын һыулаған башҡорттар бик бай тарихлы. Уларҙың был тарихы, рухи ҡомартҡылары менән бик күп ғалимдар ҡыҙыҡһынған, китап баҫҡан. Беҙ иһә һеҙҙе Ыргыз, Кәрәлек башҡорттарының тарихынан тыш, бөгөнгө тормошо, донъя ҡараштары һәм уларҙың киләсәккә бағлаған өмөттәре тураһында һөйләмәксебеҙ. Һамар өлкәһендә әле төп башҡорт ауылдары 8: Үтәкәй, Диңгеҙбай, Имәләй, Хәсән, Кинъяғол, Таллы, Ыргыз буйындағы 6 ауыл, һәм Моратша менән Ташбулат. Ташбулат ауылы тураһында һүҙ алдағы тапшырыуҙарҙың береһендә барҙы. Шуға күрә һүҙҙе Моратша ауылынан башлайбыҙ. Элек Моратша тирәһе ҡуйы Тирәклек булған. Ауылдың икенсе исеме шунан алынған да инде — Тирәкле. Ауылға нигеҙ һалыусы Моратшаның үҙенең 5 улы була. Шулай уҡ бер туғанының Сирбай исемле улы ла уның ҡулында үҫә. Унан Сирбайҙар араһы тарала. Һуңараҡ Моратшаның Кинйә улы Кинъяғол ауылын нигеҙләй. Ауылдың икенсе төрлө исеме Бишул. Быны Моратша ҡарттың Кинйә ауылы ғына түгел, ә 5 улының да яңы ауылға күсеп ултырыуы менән бәйләйҙәр. Шулай уҡ халыҡ араһында Кинъяғол ауылы барлыҡҡа килеүе тураһында бер легенда бар. Имеш, бер кешенең аты көн һайын кис сығып китә лә, таңға ҡара тиргә батып ҡайтып инә икән. Хужаһы, бының сәбәбен асыҡларға теләп, аттың һыртына ҡуйы итеп ыҫмала һөртөп сығара. Таңға аты һыртында шүрәлене алып ҡайта. Хужа шүрәлене ҡамсы менән һыҙҙыра башлай. Шул ваҡыт шүрәле ҡыҙға әйләнә. Ат хужаһы уға өйләнә. Уларҙың 5 улы була. Ана шуларҙан барлыҡҡа килгән дә инде Кинъяғол 5 ул ауылы имеш. Ауылда иһә хәҙер дә шүрәле нәҫеле бар. Хәсән ауылы тарихын иһә беҙ Шәмсиҡәмәр инәйҙән һөйләттек. Хәсән ауылында инәйемдәр 10-нчы йыл көсөп килгәннәр. Шул нигән Кәмәл яғынан инде, Сәҙәт филияләр инде борынғылар. Шул яҡтан 10-нчы йыл көсөп килдек. Хәсән ауылына тиләрне. Хәсән ауылына килгәндә бер аппаҡ һаҡаллы бабай бар итеп инәйем һөйләй торғайны, инәйемдең һүҙе инде. Мин килгәнгә монда 50 йыл инде тип әйтә торғайны ти. Инде был ауылдың бөтөн урман ине монда тип. Нисә йыллар буйы ағасын ҡырҡып яҡтык, анан төбөн ҡаҙып яҡтык тип әйтә торғайны тип инәйем һөйләй торғайны. Яйыҡ, Иҙел араһындағы киң даланың башҡорттоҡо булыуы ҡайһы бер рәсми тарихи документтар менән раҫлана. Башҡортостан үҙ ирке менән урыҫ дәүләтенә ҡушылғас, Иван Грозный тарафынан башҡорт ҡәбиләләренә бирелгән ярлыҡтарҙың береһендә башҡорт биләмәләренең көньяҡ сиге ошолай билдәләнә. Далалар буйлап 2 үҙәнгә тиклем, уларҙың ағышы буйлап 3 сәҙегә тиклем. Был ҙур булмаған йылғалар хәҙерге Һарытау өлкәһе һәм Ҡаҙағстандың Урал өлкәһе биләмәләре буйлап аға. Башҡорт бер ҡайҙан да күсеп килмәгән. Шунда ерле башҡорт. Уның төп тамыры барып сыға инде менә башҡорттарҙың күбеһе Ҡаҙаҡ ҡыҫымына түҙмәйенсә күскәндәр бит инде. Ҡаҙаҡ далаларынан, Иртештән алып, Заволжьеға тиклем инде, анан һуң инде дөйөм
буйлап Уралга, улар ынтылган күбе Уралга. Шулай бит безнең тарихта, башкорт тарихында бара. Безнең халык инде дүйен башкорт белән бергә китмәй, шунда урнашып калгандар. Ыргыз буе яланы, далаһы бик бай булган. Кошка, кош-корт дип йөртәбез бит инде. Елга балык күп. Шул яйлыгы монда килгәннәр. Авыл булып урнашмаганнар әле. Ну, яйлада йөргәннәр инде, кышкылыкка тагылып шул Хартау өлкәенә кайтканнар. Хәзер уларның яйлага кышлаган урыннары Казакъстанга да калган инде бер өлеше. Азинский район, шунда күбрәк безнең башкортлар шунда кышлап чыккан булганнар. Күбе шул Хартау өлкәсендә торып калганнар инде, Перлүп районында. Әле безнең бер историк бар. Ул кадахна үзләренең тарихы белән русларның монда бу башка җирләренә килеп, касан килеп урнашканын, шул яңракна килеп китте миңа, бергә улларды лаенап сөйләштек. Шул инде нинди генә документка барып тукталмаймын ди, һәр вакытта башкорт исләнә ди инде. 18 буаттың 1 яртыһынан башлап, Ыргыз Кәмәлек башкортларының яйләүләре урынында даими торлыктар барлыкка килә башлай. Гәрсә улар уга тиклемдә Олы Ыргыз буенда кышлай. Хамар өлкәһендәге башкорт авылларының 8-нең 5-е Моратша, Үтәкәй, Имәләй, Көньягыл, Таллы халыкта искеләр. Калган 3-е Ташбулат, Диңгеҙбәй, Хәсән яңылар дип йөрөтәләр. Тарихчылар аңлатуынса, был территорияла 18 буатта һәм унан алдарак төякләнгән башкортларда искеләр, көньяктан Олы һәм Кесе Үҙән һәм Өс Сәҙи елгалары бассейнынан 19 буатта күсеп ултыргандарды яңылар яки сәҙеләр дип йөрөтәләр. Шулай ук игътибар итегеҙ, иске ауылдар барыһы ла 2 исемле. Уларның икенсе исемдәре буенса был авылга ниндәй ырыу башкортлары нигеҙ һалыуын белеп була. Үтәкәй, Бөрйән, Имәләй, Ҡыпсаҡ. Яңы башкортлар, иске башкортлар дип йөрөтәләр. Ничә булай дип йөрөтәләр? Иске башкорт итеп һәр кемдә лә төрлеләй инде. Менә бит урыста бар, суваш бар, хахул бар. Шунча килен менә безнең башкортта. Сәде башкорты менә шиштибезләр. Мондагы менә күбе иске авыл. Сыбылан өйләйләр бит. Ана башкирягына барһаң, сыл һөйләп көләләр алар, сивайлар. Рудан башка безнең яктагы башкортлар тукымга бүленә. Һәр тукымның үзенең атамалары бар. Бұл тұқымды мен енді өзім сәгінә түгіл, документ әлі де бардыр. Бұрын башқа дин хәмәк, мұсылман динді орнашқанға қатылы башқа халықлар түрлі хайванға ашанған, құштарға ашанған, шулай түгілмен. Шул хаманда келіп еткен бізге. Әтемді бізде бар аюлар бар, бүрілер бар, туғадақтар бар, тұрналар бар. Мен білгендерім енді шулар тұқым деп үртәді оларды. Бұлардың әрбірінің өзінің тамғағы бар, құшы бар, ұраны бар. Бұлар енді рудан айырылғас тұқымға бөлінгендер. Бұл тұқымда енді гіл әғайынсілік бойынша айырылған бұл тұқымдар. Олар туғадақтар. Туғадақтар бұл дейін онда бір тұқымдар. Еті буынға қатылы. Біздің башқұрттар еті буынды бұларға білерге фарыз. Диңгеҙбайҙағы инде ул шул Кәмәлектән килгән зат ул. Анда муллалар күп булды, мәсет булды Диңгеҙбайҙа. 2 мулла, 3 мулла булып китә ине. Сәғит мулла тигән, Һиҙиәт мулла тигән булды, Гәрәй мулла тигән булды, 3 мулла булды. Мәсет зур ине, без халык җыйнала ине, аҙан әйтәләр ине, манараға менеп, без дә шунда тыңлай инек, аҙан баласаҡ ине беҙҙең. Ҡиблаларҙан килгән 2 аҡҡоштың ҡаурилары ҡойола ел белән. Хәйер дуғағыҙҙан ташламағыҙ, үҙегеҙҙән туған инә анағыҙ дип, шулай тип йырлай торған баяғы мулла. Гәрәй мулла тигән мулла. Өй артына сығып отырып алалар, шунан йырлай торған, беҙ шуны йырлағанына баласаҡ барып ултыра торғайныҡ. Онотоп бөтөм, күп отҡайным, хәҙер ҡартайҙым, оноттом. Мен нужаны күп
koydum balam. Erim sokur boğaz, bir olup beyanvay buldu. 6 balam buldu. İşten boşamanım ben. Аммуллалар күп була торган ете. Улар һәргә нисек язырга, анда укырга өйрәтергә. Yok, o vaxtda bizge okurga kayda Sovetskiye basıp gitkes. Ular da özlerini ilişki titip yiberdiler. Кайда ебәрләр? Bilmeyimiz koy. Kemelik yağına da gitkenler ahırı. Kırma mulla degen mulla okuttı. Barınkana. Sonda bitindina. Sarayga, salam arasına sahip oturdu. Uyda örtülaşı bitet, uzatırga buğar. Var kaytıp gitip eğitmeni, kıymanı bitinde. Eye, okuta verdi. Sarlık arasında oturduk, 2 gün eynek itesin bilen. Tədrə tuğun, andayını bəbəni deyini oku. Okuğan bulağı indi oturup indik ki, var kaytığı tiyinirse kaytmayı beni kütüp oturur, bir kaytından kilip kaytar yivere bitinde. Tavuk, yağılmağan, yer okuna, әзірәк Allah'a şükür. Мулла булгас, димәк, мәсҗиттә булгандыр инде. Мәсеттә var yine, мәсеттеле, әйтәмит, oylarını alıp, zilber giteyip, ulen kalı bitip, şuayttılar, tallılar. Ул клуб бармы исмам хәзер? Ha? Ул клуб калганмы хәзер? Ol мәсеттә берәүгә иетеп сал бирделәр аны. Замандар үзгәрү менән кешеләрнең дингә карашлары үзгәрә. Ислам диненә антылыш әкренләп күсәя бара. 1996 ел Хамар өлкәһендә яшәгән башкортларның корылтая барган көндәрдә Бәрәңгай Моратша авылында мәсҗид ачкандар. Кирбестән һалынган был зур бина элек мәдәният йорты булган. Манараһы күтәртелеп, яңартылган был бинаның үден хәзер ыргыз, кәрәлек башкортларының яңарыуы, киләсәккә яңа өметләр баглауы билгеһе буларак кабул итәргә мөмкин. Милләттәшләребез иман юлын хайлай. Ислам дине юлларын башкара, аят укыта, дуга кыла. Юма намазына мәсҗидкә авыллар гына түгел, яшьтәр дә йөри. Мәсҗидтә имам хатип вазифаһын башкарган Гомәр хәзрәт 16 яшькә тиклемге балаларны намаз укырга өйрәтә, ислам дине кануннары белән таныштыра. Халык яйлап иманлы тормышка өйрәнә. Революциянан һуң илгә бер-бер артлы һугыштар, аслык-йотлыктар ябырыла. Ә Идел, Хамар яктарында 1921 һәм 1933 еллардагы йот айрысы көчле була. Кешеләр авылдары менән кырыла. 18-19 ел да аслык булды. Инде 21 дигәрәк та аслык булды. Сәскән игендең бер-бер ергә төшеннән кып-кызыл булып ятты. Бер Tamsa yağmur yağmanı. İndi şunun, indi nişerge indi, aşarga yok. Kamat niyetlerin erlep kemirəbiz, buna. Kamatın il bağları olabid. Sopanların, deyləsən ilahi ile. Şehirlerimizden digitler ağı otura. İti konuşlar buna, neden konuşlar. Kun konuşlardı, öte başayız. İyi. Şu hatlı kıyımlık oldu, indi sonan əmrik. Əri vermeden əmri, sonan indi ayak qarağıtı yımıranğa ləkib gittik bitini. Yımıranğa ləkib qaytasa yatıp ölüp qala, yalanda. Anı görgən kişi yok. Ölükler sulanda yata. Ana korkmaydı da. Şulaytıb, şul hatın ozalar oradan min. Neydi sonan, indi əmrik. Bir araba diyen başına ne verdi? Kukuruz verdi. Şimdi o kukuruzu alıp aşağılar pişirmesip ona işler olup yıkılıp yatıp üleler. Aş kişi yetişerken oturağız, onunla yürüyüş gelgense. Birer sümüs verirler emrikten. Birer sümüs neden verirler? Savut eskide verirler. Şimdi at gelgen boladı da şunu öyle bir iş yani. Şunu indi bir yat alıp kaynatıp da sağıp, soğuk alıp şunu iskan boladı, şunu indi böyle çok hartlı aslık oldu. Kişinin et de kalmadı, pesey de kalmadı, at da kalmadı, sıyır da kalmadı. Yani işleri kalmadı. Şuna neyden sayısına ekmek at gelgen boladı dediğinde. Savit iskiden de bunun da şunun
bir ağayım var indi. Oşayta visa sat koygan boladı keyin baharına. Barıgız gala gazel bolsun. Oşaygına ekmek indi şunu visaga salıp barıgızga bir itip böyle bere. İçime gizlediğini. Oşayta böyle bere bitindi. Bolay bitende gazel olmaydı. İyi. Oşayta böylesi başağımda. Seskirlep iresin böyle biri bir serer soytup 20-30 еллардагы йотлык һәм корылык вакытында ыргыз, кәмәлек башкортлары туган йөрләрен ташлап китә. Шуларның бер өлеше Башкортстанның Баймак, Елайыр һәм Хайбулла районнарындагы бәгъзе башкорт авылларына урынлаша. Был авылларда бүгенге көндә лә яңалар, сәделәр, үҙәннәр дигән аралар бар. Шуларны күз уңында тотып, Хамар башкортлары айрылса күп яшәгән Баймак, Елайыр, Хайбулла районнары менән Ыргыз, Кәрәлек буе хуҗалыклары райондары арасында элемтәләр булдырылһа, Башкортстан менән Хамар өлкәһе арасында булган бәйләнештәр ныгытылып, милләттәшләребезнең киләсәге өчен бик кирәкле килешү дә төзелер ине. Башкортстан менән Хамар өлкәһе арасында гуманитар өлкәләге хезмәттәшлек тураһында килешү Ыргыз, Кәрәлек буе башкортларының мәгариф, мәдәният белән бәйле бик күп мәсьәләләрне хәл итә ине. Бүгенгә иһә был өлкәдә милләттәшләребезнең проблемалары итәрлек. Төп башкорт авылларында башлангыч мәктәп, бәгъзеләрендә, мәсәлән, Имәләй, Кинъягыл, Хәсән авылларында кызганычка каршы мәктәп бөтенләй юк. Мин килгәндә бу авыл бик зур гына ине, байтак ине. Балалар да мәктәптә күп ине. Үзем башлангыч мәктәптә укыткач, безнең мәктәптә 26-27 бала мәктәпкә йөри торган ине. 2 смена укый инек. Иртәнсәк беренче белән өченче укыһа, өченче сыйныфта балалар, икенче белән дүртенче төштән һуң укый торган ине. Без ана шул Һәдия әйкем белән Зәлифә белән икәүләшеп эшләнек гомер буена ошо мәктәптә. Шуннан һуң балалар әдәя дип мәктәпте яптылар. Бер укытучыга калдырдылар. Зәлифә тормышка сыгып киткәч, мин бер үзем калдым. Бында 3 сыйныфта бер үзем укыттым. Беренче, икенче, өченче. 4нче сыйныфта Күстин авылына күчерделәр. Ул вакытта бар күп ине әле 17-18 бала укый ине. Шуннан һуң инде 2нче ел бөтенләй ябырга тигән сельсоветтан Акимшев Федор Федорович, Николай Федорович эшләй ине. Шул килеп иткән бит инде Разия Сахауна без мәктәптә ябабыз ди. Нисек инде мәктәп мәктәптә ябабыз? Мәктәп беткәч бит авыл да бетә. Авыл бетмәс, яшьләр кайтырлар, торырлар. Яшьләр кемне кайтсын? Кайда җиңел тормыш шунда китәләр? Күреп торасыгыз, Рәми Гарипов язып киткәнсә, бу авыл Балсыктан бетә йорттарда. Балсык та инде, Балсык ябыштырһаң гына ул үй тора, ябыштырмаһаң елдан ел бетә, коела, емерелә. Бuna шулай итеп яшьләрнең ундай авыр тормышка бик тә түзеп яшәгәләре килмәй дип уйлыйм инде мин. Башкорт авылларына, айрылса Хәсәнгә, йер йөзеннән бөтенләйгә югалу куркынысы янай. Бит уларны дәртләндереп, сак кына ярдәм итеп җибәрү дә итә. Эшләмәһәм дә, мәктәпкә йөрмәһәм дә, яшьләр арасында клубка концерт куярга йөренек. Мин инде башкорт теле укытучысы буларак, бөтә булган программаны миңа кушаларын төзергә. Башкорт җырын җырларга, башкорт шигырьләрен һөйләргә, бөтә булган минең ярдәмсым Агыйдел журналы, Башкортстан кызы яшьлек журналы газетаһы, календарьлар, бана мен бөтәһен дә алдырдым. Аксамды йәлләгән юк бер вакытта. Укытканда башкорт укытучысынан аерылганым юк. Инде калганда ла Башкортстан кызынан яшьлектән аерылганым юк. Менә былтыр, быеллы язып алманык бездә каталогка инмәгән дип язманылар. Бана шуңа инде бигрәк тә йөрәк әрни. Район үзәгенә барганда үзегезнең авылыгызда кайтып язылыгыз ди, үзебезнең авылга чак бездә каталогта юк дип язманылар. Бана шулардан алып төрле авылларга концерт белән йөренек. Бөтә булган яшьләрне үземә ияртеп, улардан инде әз булса да концерт төзәтеп, концерт куеп йөренек. Таллыга ла бардык, Кыпсакка ла бардык, Диңгезбайга ла бардык, Бөрьянгә ла бардык, Ташпулатка ла бардык. Үзебезсә белгәнсә, башкорт халкының үзебезнең дәртләрне бөтә булган башкорт теленә йылы карашыбызны ташламай, башка авылларга күрсәтәйек дип концерт куеп йөренек.
Ырғыҙ, кәрәлек буйында яшәгән милләттәштәребеҙ араһында дәртле кешеләр күп. Шуларҙың йыр-моңға оҫталары Таллы ауылында ла йәшәй. Фатима апай Шығаева 20 йыл элек Стәрлетамак культура ағартыу училищеһын тамамлай. Бөгөн Таллы ауылы клубы директоры булып эшләй. Үҙе йырлай, гармунда уйнай, бейеү коллективында етәкләй. Хамар, Һарытау өлкәләрендә йөрөгәндә беҙгә бер генә ҡурайсына осрашырға насип булғайны. Сөнки ул яҡтарҙа ҡурайҙа уйнай белгән кешеләр хәҙер юҡ инде. Ә йәштәрҙе ҡыҙыҡһындырырҙай, өйрәтерҙәй белгестәр әле лә булһа юҡ кимәл инде. Был йәһәттән таллылар бәхетле. Уларҙы ағалы-ҡустылы Латиповтар ҡурай моңо менән ҡыуандыра. Башкортстандан, Уфанан килгәннәр артистлар. 2 курай алып калдым. Тоже аларда бар ине. Бир-биргәннәренә рәхмәт. Курай калдырдылар 2. Шуннан отпуск алдым да өйрәндем өрүгә генә. Тавыш чыгарырга. Бер отпускала. И шуннан соң көйләрде хәзер өйрәнергә кыенлыгы юк бит инде. Минем апайым уйнап йөри. Ул уйнап бергә көйде. Концертта улда концертлар куябыз. Шуннан өйрәндем. Ул курайда уйнарга теләк кешеләр әдәм баласында канда бар икән ул. Сәнән минем шу кадарым теләк бар ине ул. Ну, менә хәят мәсәле, аннан чертеж алдым дип. Безнең кулда курай юк. Шундай заман булып китте. Курай дигән әмер әйтәм, көләләр ине дип. Курай алса, синең бабайлар ул булырга әйтәсең мәллә дип. Шуның өчен безнең теләк булды ул. И Аллаһка шөкер, менә кеше алдына сыгып уйнап йөрибез. Шунда миндә белмәһәм дә нотный грамота белмәһәм дә тоже атайымнардан ишетеп, картайлардан ишетеп, шул курай тавышын йөрәккә ятып уйнагысы килә, шул югалтты генә, шул нәйдә. Тоже иң мөһиме безнең ата-бабайлар электән элек бик моңлы йыр белүче кеше булгандар. Атайым менә минең әле Боранбай, Ашкагар, Таштугай дигән йырларны йырлай. Хайран калырлык. Курай безнең якта яңадан туа. Балаларыңа син үрнәк күрсәтәсең. Син нимә? Син уйнайсың, сиңа карап балаларың уйнайлар. И син үзеңнең балаларың гына түгел, күрше малайлар менә яшь синен карап уйнайлар да инде. Онытылырга тиеш түгел. Курай башкорт моңдары атайымнар уйнаган, башкорт атайлар уйнаган, йырлаган бетә калмай буларда. Бына шундай дәртле кешеләр яшәй Ырғыҙ һәм Кәрәлек буйларында. Проблемалар ла итәрлек, каданыштары ла юк түгел. Уларга ни бары һүҙ ярдәме ла икән. Шул саҡта Һамар өлкәһендәге төп башҡорт ауылдары юҡҡа сыҡмаҫ. Унда туған кешеләр халҡыбыҙ тарихында сағыу эҙен ҡалдырыр. Арҙаҡлы шәхестәр исемлеген дауам итер.
Безнең шәҗәрәбезне, тарихыбызны берниндәй давыл да, төрмә лә, яу да юя алмаган, юк итә алмаган. Халык уны үзенең күңелендә һаклап алып калган. Һуңгы вакыт гаилә, ыру, авыл һәм кала, гомумән алганда халык тарихын бик кызыксыну белән өйрәнә. Мәктәпләрдә, районнарда яңа музейлар ачыла. Уку йортларында яңа фәннәр укытыла башланы. Мәсәлән, Башкортстан мәдәнияте, тарихы һәм әдәбияты. Шул ук вакытта Башкортстан тарихы дигән аерым фән укытыла башланы. Яңа дәреслектәр басыла. Менә ошо кызыксынуыбызны канәгатьләндерү яһәтеннән яңа китаптар басыла. Мәсәлән, күп томлы Башкортстан тарихы басыла. Бунан тыш күптән билдәле, халык арасында танылган 20гә якын Башкорт халык иҗады дигән китап дөнья күрде. Хәзерге вакытта Башкорт халык әдәбияты, Башкорт әдәбияты тарихы буенча 6 томлы китап дөнья күрә башланы. Әйтергә кирәк, был китаптар әлбиттә бөтә тарих белән кызыксынучы кешеләргә барып битә алмай. Һәр кем алдында мин кем, ата-бабам кайдан һәм ул ни кылган, уның буын сылбыры кайда барып тоташа дигән һорау һаман торасак. Халык тиккә генә туган өен белмәгән, туган авылын белерме? Туган авылын белмәгән, туган илен белерме? Тимәгәндер. Тарих фәне үткән дөньяга кызыксыну белән бер рәттән ул бездә туган илгә, илебезгә, ер-һуыбызга бирелгәнлек тәрбияләй. Халкыбызның көрәше, уның батырлары, уларның кылган эше, азатлык өчен көрәше безне илһамландыра һәм сокландыра. Ошыларны истә тотып, Хазина программаһы яңа шәҗәрә исемле тапшыруды башламак булып, бүген тәүге тапкыр эфирга чыга. Бүген һүз шәҗәрә турасында. Шәҗәрәнең йөкмәткеһе, язылу тарихы, уның төзелеше, тарихта тоткан урыны күпләрне кызыксындыра. Ошо сорауларны ачыклау өчен тапшыруга мин, тарихчы Әнвәр Әсфәндияров, шәҗәрәне йыючы, уны төпле өйрәнүче һәм тәүге тапкыр уларны йыеп, ташка бастырып чыгаручы күренекле галимебезне чакырдык. Ул Раил Гомәр улы Күзиев. Ул Башкортстан тарихын һәм этнография һәм төрле яклап өйрәнүче галим. Башкорт халкының килеп чыгуы. Менә ул турала бына дигән монография Мәскәүдә чыкты 74 елда. Был китап хәзер югары уку йортларында һәм мәктәпләрдә ифрат зур кызыксыну тудыра һәм өйрәнелә. Әйтергә кирәк, Башкорт халкының тарихи этнография буенча аерым эш башкарылды. Моның тәүге өлеше дип әйтәйек, 57 елда беренче өлеш булып очерк формасында чыккан инде. Бында башкортларның, мишәрләрнең, татарларның, типтәрләрнең ханын, исәбен табырга мөмкин. Уларның бер үзара мөнәсәбәте, хуҗалыгы һәм башка мәсьәләләр буенча материаллар табып була. Тагын әйтергә кирәк, һуңгы вакытта Раил Гомәр тарафыннан менә шундай Урта Волга һәм Башкортстан халыкларының этногенетик тарихына караш дигән китабы басылып чыкты. Моны укыгандар беләләр инде, халыкларның үзара бәйләнеше, уларның туганлыгы хакында күп материаллар таба ала. Әйтергә кирәк, менә һуңгы елларда библиотекаларда ла, китапханаларда ла табып булмаган бына дигән уның җитәкчелегендә автор буларак чыгарылган китаптар Башкорт халык сәнгате буенча 3 китап дөнья күрде. Буны яшьтәр бигрәк тә укучылар, студентлар белүе, бик укуы һәм өйрәнүе улар өчен бик файдалы булыр дип уйлыйм.
Менә шул китаптарның береһен асып күрһәтәйем. Менә халык сәнгатеннән үрнәктәр күрһәтелгән. Менән тыш тагын бер китапты асып күрһәтәйек. Был инде бидәнү әйберләре. Хатын-кызларның ифрат матур, сагыу, бидәкле итеп төшерелгән һәм эшләнелгән. Бүген без тукталаһы, һөйләшәһе һүз Раил Гумерич тарафынан сыгарылган башкорт шәҗәрәләре турында. Был китап 1960 ел дөнья күргән. Раил Гумерич Кузеев Рәсәй Фәннәр академияһының агза корреспонденты, Башкортстан Фәннәр академияһының академигы, тарих фәннәр докторы, профессоры, танылган, илебездә танылган галимнәрнең береһе. Хәзерге көндә Раил Гумерич Рәсәй Фәннәр академияһының Өфе гыйльми үзәгенең Урал халыкларының тарихы һәм этнография бүлеге менән итәкчелек итә, һәм менә без утырган археология һәм этнография музее ошо бүлектең бер өлеше булып тора. Хәзерге шуларны әйткән һуңында шәҗәрәгә күсеп шундай һорау куяһы килә. Иң тәүдә шәҗәрә төшенсәһен асыклауга тукталайык әле. Нәмә ул шәҗәрә? Тәрҗемәһе нисек аңлау? Нәмә ул шәҗәрә? Шәҗәрә үзе тәрҗемәһе. Раил Гумерич һезгә борылып һезгә өндәшәм. Шәҗәрә сәгеше белән гарәп үзе. Шәҗәрә дигән һүз гарәпчә агас, ру кабилә агасы мәгънәсен аңлата. Менә Әнвәр Закиров күрһәтә, был Кыпсак руының шәҗәрәһе. Бында менә агас сымак, агасның төп олын, анда тизеп сыгалар исемнәрне. Бутак форма. Безнең ерак тукымларның исемнәре инде. Башлада Кыпсактан, Лажби һәм башка япраклары күрһәтә инде, япраклары күрһәтә ру кабиләләренең тармакталары. Ниләр? Шәҗәрә дигән үзенең түрк халык арасында икенче нидә бар, икенче исеме, Тойра диләр. Башкорт халык арасында тарихта диләр. Тойра дигән сүз таралган күбрәк төньяк түрк халык арасында. Шәҗәрәнең аңлар өчен уның истәге икмәкне аңларга кирәк. Истәге структурасын. Һәрбер шәҗәрәнең үзенең була баш антропоним, баш исем. Иң тәүге исем була. Шуннан соң инде безнең ерак бабайларның, ата-бабайларның исемнәре төзелеп китә. Кыпсак исеменнән башлана инде. Кыпсактан башлана, Кайбарсакта башкорт шәҗәрәләре ераграк китә. Барып итәләр теге Яфес, теге библейский исемнәргә барып итәләр. Күбрәк шул Кыпсактан башлап китә, күбрәк Кыпсактан. Уннан инде 10-15 буын үткәч тарала башлый. Анда инде шәҗәрәләр китерелә 17-нче, 18-нче, 19-нче буатларда яшәгән безнең ата-бабаларның. Һәрбер шәҗәрәнең үзенең бер үзенчәлеге була инде, һәрбер шәҗәрәнең. Антропонимнан башка, менә шул аның буын ханы бик әһәмиятле, чөнки буынның ханы белән шәҗәрәнең борынгылыгын белеп була. Хронология төзеп була. 15
20-ге Ну, кайбер Тикле буын шәҗәрәләр була. төрле була. Кайбер шәҗәрәләр 5-6 гына буын була, ләкин зур борынгы шәҗәрәләр 30-40, бар даже 50 буынлык шәҗәрәләр бар. Һәрбер шәҗәрә бәләкәй генә булса ла аңлатма белән аңлатмалар бар. Шул аңлатма ул шәҗәрәнең чыгышын, шул ру кабиләнең кайдан килеп чыгуын аңлата. Күпчелек кенә шәҗәрәләрдә ру кабиләнең агасын, ру кабиләнең уранын, тамгасын һәм Ураны һәм шуны күрһәтәләр. Менә мин мисал өчен бәләкәй генә Кыпсакның шәҗәрәһен азагын укып күрһәтер идем. Менә Кыпсакның былай дип бетерелә. Юмаш углы Каракужак би Сар Ибан Васильевичка баш салган. Яна Иске Бирҗән дә би, яна Тайман би, Шагали Шакман, яна үсергән би. Кыпчакның ураны туксыбы, агасы Карама, кышы Бөркет, тамгасы Дал. 961 елда. Бұл Безнең ел мәликәсе була инде. 1552 ел була. 52 Ләкин шәҗәрәләр бит төрле була. Менә бұл шәҗәрә күбрәк монда исемнәр. Менә бұл агас шәҗәрәдә. Ләкин шәҗәрәләр арасында байтак кына шәҗәрәләр текст белән, күбрәк текст. Исемнәр геология, буындар сылбыры исемдәр. Алар ни белән бирелгән? Текст белән генә бирелгән. Менә шул Юрматы шәҗәрәсе анарга зур мисал булып тора. Шундай агас юк. Андый агас юк. Менә Юрматы шәҗәрәнең бер битен генә күрһәтәйек. Менә Юрматы шәҗәрәһенең Менә былай язылган. Гарәпчә, менә төп нөсхә гарәпчә бара. Был инде хәзерге кириллицага күчерелгән текст. Бындай шәҗәрәләрдә сыганак ягыннан бұл шәҗәрәләр сыганак ягыннан бик әһәмиятле булалар. Менә Юрматы шәҗәрәсе ул яктан Күп мәгълүмат бирә. бик күп мәгълүмат бирә. Менә рөхсәт булса мин моннан да бер бәләкәй генә изек укып күрһәтер идем. Менә Юрматы шәҗәрәнең Рәсәйгә кушылган усыры бик һәйбәт. Аның ул да бик яхшы, бик кызыклы. Ләкин Юрматының борынгы тарихы, борынрак тарихы безнең өчен әһәмиятлерәк. Менә бер өлешендә былай дип язылган. Шәйх Дәрвиш би булгач, борынгы аталарының йортына Зәй Сишмәгә күчтеләр, һәр тарафтан күчеп йөрделәр, еш-ефрәттә булдылар. Бер аздан соң Шәйх Дәрвиш бу дөньядан үтте. Аннан соң биның углы Чәчле Дәрвиш дигде. Әмма билеккә мөһер алды. Улуг би булды, еш-ефрәт алып тордылар. Менә бу үзектә бу Юрматылар борынгы вакытта Зәй Шишмә тирәһендә тормыш көткәнен һөйли. Көнбайышта ык елгаһының ары. Ык елгаһының урта агымы. Һәм алар Чулман камына үтеп төньяккарак киткән. Уннан соң инде мондан ыкка кайтып, без буякка, Урал ягына, әлеге Юрматы башкортларының биләгән җирләренә кайталар. Ишембай, Стәлетамак, Федоровка һәм башка яктар. Аның турында да монда менә кыска гына алып күрһәтәм. Аның турында язылган. Менә үз арманында узган бабаларның тарихлары илан үткәндә Мөллә Бакыйдан яздырып староста Азнайга, Илчекегә, Тимригә, Карамышка тапшырды. Монда менә язылган Татигәш Бехели бұл шәжәрәне Юрматы еріне кайткас, Стәрле тирәһендә
Bakый Mulladan falan yılını yazdırdım degan. Yazdırып қойған. Ул falan yılı булай инде 1564 yılına. 4-нче ел. Yılına. Şunun için bu şecereler türlü bula. Koy bir şecerelerde isimler gene, koy bir şecerelerde tarihi мәгълүматлар şul isim bilen katış biriler. İki türlü şejere bola. Demek, Demek iki türlü şecere bula. biri tekstli, Ay. көп мәгълүматлы, икенчеһе буындар сылбыры гына булган шәҗәрә. Lakin Ә хәзер lakin tegende bir tipte de ikinci tipte de üzəgi baribir şecere bula. İsim bula. шәҗәрә. Барыбер шул олын, агас Ay. торырга тиеш. Onun күрһәтүгенә ikinci türlü bula. Икенче төр язу гына. Yazıgına. Язу менән күрһәтелгән. Ну шулай да башкортларда вот буындар сылбыры шәҗәрә касандан бирле билдәл икән. Сама менән Ay. әйткәндә. Ул башкорт халык арасында ул ру кабиле дәвридән килә. Bir яктан, икенче яктан шәҗәрә төзү, исемлек төзү ул башкортларга гына хас түгел. Ул Күп халыктарда булган. әйтергә мөмкин бөтен халыкка да ул хас. Ләкин төрлесе. Менә башкортлар күсмә халыкка бит инде. Күсмә халык буларак аларның шәҗәрәләре минем фикер буенча бик бурын вакытында килеп чыккан. Бурындан. Бик бурыннан. Менә шул ру кабиләт без патриархальный эпоха дибез. Менә шул дәврдән үк алар шәҗәрәләрен төзегәннәр. Ә безгә мәгълүм яза башлаганнан башлап. Безгә мәгълүм булган сыганаклар, шәҗәрәләр шул 16-нчы буыннан башлап. Буаттан башлап. 16 буаттан башлап Безгә мәгълүм. 17-нче бар инде. Күпселеге язылган, 18-нче күпселеге язылган 18-19 буатта. буаттарда. 20-нче буатта дәвам итә яки яңа хариф белән, я латин харифы белән, я кириллица белән. Әле дә ул дәвам итә. 17-нче, 18-нче, 19-нчы буаттың башында ла язылган шәҗәрәләр борынгы шәҗәрәләргә нигезләнеп язылгандыр бит. Анарда фик тә юк. Аны белеп булмай. Ләкин борынгы вакытта ул шәҗәрәләр икенче хариф белән, может быть, руник харифы белән язылгандыр дип уйлыйм. Ә ул нинди сәбәпләр аркасында барлыкка килде икән шәҗәрә? Шәҗәрәнең барлыкка килүе менә күсмә халыкның тормышына барып бәйләнә. Ул түрк халыгының ру кабиле торылышы бик катмарлы. Халык иң бәләкәй, иң түбән оешма, без аны ара дибез, аймак дибез. Аралар, аймаклар руга берләшәләр. Арулар кабиләгә берләшә. Кабиләләр халыкты тәшкил итә. Кабиләләрнең я союзы була, аннан халыкка катнаша. Кабиләләр союзы. Ана шуның өчен иерархия дибез бит без. Шәҗәрә мөмкин буларак ара аймакныкы, руныкы, кабиләнеке, халыкныкы. Но төрек халык арасында, төрки халык арасында менә гомумән халык шәҗәрәсе мәгълүм инде нидә? Менә төркмәннәрдә. Ана шәҗәрә итәркәмә дибез. Аны Абул Гази Хивинский 17-нче буатта язган. Хан үзе язып калган. Ләкин башкаларда да шундый ымтылу бар. Менә бу китапта 24-нче шәҗәрәне караганда, менә шул ымтылу бар. Башкорт халыгының гомумән үзенең шәҗәрәсен берегә. Халыктың. Шәҗәрә. Ул тулы түгел, ләкин менә шул ымтылу димәк. Ымтылыш булган. Икенче мәсьәлә менә бу катмарлы булурак, кабиләләр, рулар, аймаклар, аларның читлекләре бер-берсенә кушылып китәләр. Бүген ру, иртәгә кабилә. Бүген аймак, иртәгә бик үк айырма булмаган инде араларында. Мин әйтәсем килә, алар менә шул иерархия дибез, ру кабиләнең. Алар шул үзгәреп торган. Менә шул үзгәрү сәбәбендә аларны айырыр өчен электән борынгыдан
аксакалларның, картларның башларында шул исемлек туа. Исемлек туа. Менә алар картлар белә, ру кабиләнең Ошо оешманың кешеләре. Бәләкәй оешманың кешеләрен алар бала хәтле белә. Бала хәтле. Зур кабиләнең беләләр алар менә төп исемнәрне. Кабиләдән артык теге халыкка киткәндә алар тоже төп исемнәрне белеп сыгалар инде я Сыңгысханга, я Кыпсакка, я әйткәнчә теге Библия исемнәргә. И шул шәҗәрәләр менә бу ру кабиләләренең структура кебек, алар да үзгәреп бара. Менә шул ру кабиләләренең тормышында тәртип булыр өчен. Менә халык нинди кеше, нинди ру кабиләгә кергәнне белер өчен. Бу шәҗәрәне төзегәннәр. Анан тагын бер ягы бар аның. Икенче ягы менә кыз алыш биргәндә, Никах курганда шул шәҗәрәне белү бик мөһим булган, чөнки шул Кәләште бер ырудан алмаган. Кәләштән бик якын туганнан алу тыелган. Күрше ырудан алганда. Ул менә мин әле 50 елны Башкортстанда йөргәндә, экспедиция йөргәндә, бер арадан кыз алмыйлар. Бер ара аймак. Анда бер 20-30 гаилә керә. Бер ара туганнар дип караганнар. Шуның өчен никах Аккордлар миңа һөлләр. Менә аккордлар шул Ашкадар буенда, теге Идел буенда, алар буе юрматлар була. Безнең ата-бабалар бит Кәләшне 2нче елгага барып алганнар. Бер-яннан алмаган. Киткән, я юрматага киткән, я Карагай Кыпсакка киткән, бүтән рудан алганнар. Алар шулай кызны алыр өчен шәҗәрәне бик яхшы белергә кирәк. Шуның өчен ата-ана кызын бирер алдыннан, улын өйләндер алдыннан аксакалларга барып, кәңәш тотып шәҗәрәсен белгәннәр. Димәк, ру шәҗәрәһен ул үзеңнең тамырыңды белү ягынан тыш, никах курганда да ру кешеләрен һәр исемләп, туганлык ягынан белеп эшиткәннәр. Бер рудан гаилә куру, никах куру төзү тыелган булган. Ләкин җәмгыять үсә барган бит. Ру исемдәле адак никах кура башлагандар. Ул заманда да шәҗәрә булган. Җәмгыять үсү белән без этнографлар әйтмешле, алар күсә башлаганнар генеалогический экзогамиягә. Димен, аңлатам менә хәзер. Берничә буын алалар, менә 7 буын. 7 буын исендә кәләш алырга ярамый. Аны кайбер халык аңлый, менә ул шариатның не дип, тәртибе дип. Ислам диненеке дип. Ләкин алай түгел. Ислам диненеке түгел инде. Шариатның тәртибе икенчерәк. Ул күп халыктар. Ул халыкның илаһы. Кай җирдә 5 буын диләр, кай җирдә 7 буын диләр, чөнки 7нче буын бездә бит инде ят дип атала. Но мин күбрәк ят булгас, кәләш алып шуны белән никах курып булган. Кәләш алып булган. Бу бик кызык. Шуны әйтергә кирәк, башкорт халкында 7 буынның исемнәре бар бит. Атанан кем туыр? Ул кыз туыр. Ул кыздан кем туыр? Йен туыр, йенсәр туыр. Йенсәрдән кем туар? Туасар туар. Туасардан кем туар? Ят туар. Яттан 7 ят. 7 ятта инде кал алмашына дип уйлагандар. Һәдимтәлә ул сит кеше, ят кеше, шуның өчен никах рөхсәт ителгән дип аталган. Менә игътибар итсәгез, сез 7 буынны төзеп алдыгыз. Әле менә 7 буын, мин һана утырам. 7 буын килеп сыра. Урысса уның исеме бик ябай гына бит инде. Внук дигән һүзгә пра куштыгына, пра. Внук, пра, 4 тапкыр пра тиһәң, правнук тиһәң, 7 буын килеп сыра. Әлбәттә, бу бик кызыклы. Һөйләшү, бу мәсьәлә әлбәттә 7 буынды менә хәзер белергә теләүчеләр бар. Шул 7 буынды белү бүген уның нинди әһәмияте бар? Бүгенге көндә.
Яшьтәр кызыксына. Мен Бәзі журналдарда шул туралы һорап язалар, архивтарга мөрәҗәгать итәләр. Ите буынды беләһе килә дип. Ата-бабаларның эшен, исеменә түгел эшен кылган эшмәләргә уйлайлар. Шуның мен булай дип җавап бар микән? җавап бирәм. Менә безнең илнең тарихы бик авыр, бик катмарлы булды бит инде. Икенче дөнья сугышыннан соң безнең илдә бик күп үзгәрешләр булды. Халык туган илләрен ташлап бүтән җиргә китәргә мәҗбүр булды. Бик күп халык калага күчте. Хәтсез генә яшьтәр эш эзләп бик ерак киттеләр үзләренең туган илләреннән. Кайбер кайта, кайбер кала. Теленнән, гореф-гадәтеннән сикләште. Теленнән. Менә ул хуштан соң шул елларны булай дип әйтеп була. Все-таки күп кенә гаиләләр үзләренең тамырларыннан мәхрүм булдылар. Үз тамырларыннан еракландылар. Элек менә мин әле исемдә ул ите буынны белү ул елай. Элегрәк. Әле 50-нче елларда да шулай. Хәзер ул менә 60-нчы, 70-нче еллар шул емерелде, халык онытылды. Әле менә мин студентлардан харап карайм. 2 буыннан бик кирәк кенә 3 буын беләләр. 3 буынга барып җитә алмай. Менә мин үзем 5 буын беләм, безем. Ә минем внук белән бергә 2 буын була инде. 2 буын була. Хәзер халык үзенең тамырлары белән бик нык кызыксына башлады. Соңгы вакытта. Ул хәзер өйләнүгә дә бик беләнмәгән. Ләкин ул фикердә ташланмаган дип уйлыйм мин. Шулайдыр. Ул экзогамиягә дә бик беләнмәгән, барып итмәй. Мин аны уйлыйм, ул үз бер яктан үз халыгының тарихына кызыксыну. Үз иленең үз тамырын эзләү. Бу тамырын. Ата-баба. И оннан шәҗәрәне белү, ул якын туган кешеләрне белү дигән сүз. Ул менә бит электән башлап, урта дәүрләрдән башлап, ябай кеше, крестьян кеше, ул үзе генә булмаган. Без әйтәбез, личность дигән нәмә, ул сакта кешенең ни белән бергә туганнары белән булган. Аймакмы ул, арамы ул, урыс әйткәндә общинамы ул, рука беләме ул. И кеше шул туганнар арасында үзен яхшырак изә. Комфорт дибез без. Менә минемчә хәзер безнең дәвр бит инде, безнең дәврдә кеше еш кына үзе белән генә кала. Менә шуларда. Шулардан менә китү, ул тамырларга кайту. Туганнарга кайту. Алар белән якын һәм ерак тугандарыңды табу, ул һәйбәт. И хәзер ул китте. Хәзер менә мин хатлар алам. Аннан ул бездә генә түгел, ул төрле илләрдә. Мин әле күптән түгел Ашхабадта булганым. Анда төркмәннәр үзләренең шәҗәрәләрен эзләп, архивларга барып эшләп. Бездә дә ул булачак. Бездә дә бар ул хәзер. Менә архивта сырай шундай. Ә шәҗәрәне белеп, архивта утырып, тамырларны бигрәк тәрән белеп була. Анда бит инде сез яхшы беләсез, ревизский сказканың материаллары ята. Башкортларның саны ревизия белән шул 4-нче, 5-нче ревизиядан башлана исәп. Анда исем фамилиялар юк. 1811 елда башлана. Ул шәҗәрәдән үзенең туган ата-бабадан тапкан закта архивка барып, 10-нчы, 9-нчы, 8-нче, 7-нче нигә хәтле барып була. Буынды табыла. Була дип. Ул 200 елга аны озайтып була. Әлбәттә, был мәсьәләнең әһәмиятеннән сыгып әйтәбез инде. Шәҗәрәне белү, ул туганлыкты табу дигән нәмәләр ул.
туганлыкты, туганлык хисе. Туганлык хисен без яңарак кына дип әйтәйек, ошо һуңгы елларга тиклем югалтып бетә яздык түгелме? Туганлык хисе. Менә дөрес әйтәһегез. Менә яңарак Баймак яктарында, минең туган авыл Сыңгызда, Буранбай дигән авылда һез беләгез, Таулыкай дигән авылда экспедицияларда үтеп киткәнһегез. Берничә тапкыр, бер тапкыр гына түгел. Шул 3 авыл бергә берләшеп, үзләренең шәҗәрә байрамын үткәрәләр. Таулыкайда үткәрелгән шәҗәрә байрамын үзенә күрә ата-бабалар һабагы дип атап та булалар. Касандыр аерылып сыккан, ситкә күсеп утырган авыллардан килүчеләр генә түгел, хатта күп кенә авылдашлар үзләренең кардәшлеген белеп, туганлык хисенең нихәтле көчле һәм изге тойгы булуын татынылар. Шәҗәрә байрамы яшьләргә авылының, ырыуының, тимәк халкының тарихын үзеңнең ата-бабаларың мисалында белү мөмкинлеген бирде. Yeти буын затын, тарихын белгән яшь кешене атал-атаһының әрвахтары яңлыш адымдар яһаудан курсалар. Иманлы булырга өндәр дигән өмөттә лә инкар итеп булмай бит әле. Кызганычка каршы, һуңгы елларда республикабызның кайһы бер төбәкләрендә 3-4 буын элек кенә асаба башкорт булган зат нәселләр үзенең милләтен ваз кесү осрактары ясайды. Ягъни ассимиляция бара. Моны бит ул шәҗәрәне, тарихты белмәү ниндәй аяныс хәлгә, атай-олатайларның рухына хыянат итүгә, манкортлыкка килтерә. Әлеге һөйләшү ул бик файдалы булмак һәм тагын да хөрмәтле телевизор караучыларга мөрәҗәгать итеп шуны әйтер идем. Без шәҗәрәне йыяйык, хаклайык һәм уны бастырып сыгару ягын карайык. Ул безнең байлык, ул байлык хакланырга һәм яшәргә тиеш. Безнең шәҗәрәбезне, тарихыбызны берниндәй давыл да, төрмә лә, яу да юя алмаган, юк итә алмаган. Халык уны үзенең күңелендә хаклап алып калган. Һуңгы вакыт гаилә, ыру, авыл һәм кала гомумән алганда халык тарихын бик кызыксыну белән өйрәнә. Шәҗәрә турында һүзне дәвам итеп, халкыбыз тарихын тәрән өйрәнүче галим, тарих фәннәре докторы, профессор, Башкортстан фәннәр академиясының академигы, Рәсәй фәннәр академиясының агза корреспонденты Раил Гомәр улы Күзеевка мин тагыла мөрәҗәгать итәм. Менә ошо шәҗәрә элек бит телдән килгән. Шуннан яза башлагандар. Кем яза башлаган һәм касан яза башлаган икән? Шул мәсьәләгә игътибар итәгез. Менимчә, ул күп вакыт ауыздан, телдән, авыз тел иҗады буларак йөргән икән. Мин йөргәндә экспедициягә, менә 50нче елның башларында, мин гаҗәпкә каладым. Кайбер картлар, кайбер аксакаллар үз менә яза да белмиләр, алар грамоты юк. 12-15 буынды. Мин язадырым. Әле язган, минем менә шуларны тыңлап язган шәҗәрәләрем ята дәфтәрләрдә. Ләкин үзегез әйтмешли, яза башлаганда. Юк, кабиләләр зурайып бара. Аны бер дә инде истә тулысынса фактлар күбәя, исемнәр күбәя. Кайчакта теге яңлышып китәләр. Ул яңлышлар кайчакта хизлә текстта. Елларны бутый башлыйлар. Исемнәрне кабатлап әйткән урын. Шулары бар. Шуның өчен инде менә гарәп
harflere bizning turmuşka Тарала İslam bilen башлаганбыз. birge kirip nıgıp barganda şunda indi yaza başlaganlar. Menimse bizde İslam bik irte kirhede bizning başka kalın turmuşuna anın nagu vakıtı şul 14. buatının ortaları bularga deyiş. Özbek Han zamanları. Özbek Han anın tukumları vakitlarında. Şul 14. 15. buatlarda menimse şecerelerini yaza başlaganlar. Endi Şecereni yazgan bilimli kişi yazgandır indi. alarını Мәгълүматлы. bilimli bütün küpseligi mine 17. 17. buatta mağlum bolgan şecerlerde köbrek mullalar yazgan. Mullalar yazgan. Bilimliler. Falan hazret. Daim ben ne biliriz bitinde mine ne Şahabuddin Marjani 19. buatta aytek bizde yazgan. Muhammed Selim Emitbayev. Muhammed Selim Emitbayev yazgan. Ondan Taşiddin Yalçıgulov. Şol mağlumatlı şeyler yazganlar. Mağlumatlı. Hem kimde haklangan eken. Haklanı urunu. Ol bana kişiler kimde? Şecereni haklanu degen mine haray birseler evet. Men аны bir tragediya deyip gitem. Mene men yürügende men şularını izlep yürüdüm itinde. Bir avuldan avulga yürüsün mene eteler. Mene falan kartta zur şecere var ya. Yeyev olsakta bek barha yok. Yev barıp etsen ula avulga kart yılı eteler mene. 29. yılını yandırdım. Kumdem. Temekige gitti hoğuş vaktinde. Kağızı. Bizde harap bulgan şecereler bu facia bitin. Big facia, big kup. Ol koyda hatlana ol. Ol kübrek şu mullalarda, hazretlerde hatlara gatiyiş. Lakin onlar bir vakit şecerelerini hatlarga bir korku bıraktırdılar. Çünkü dinge karşı kurаш zamanında. Mine bit şecereni garip sayarılgas din kitabı uylaganlardır. Din kitabı bizning ideologiyaga karşı yazma deyip. No men onu kurdum indi kartlarda mine bu biz bütün mine bir başka yurtu yanında turabız. Mine şul tagi kaşaga nibege qırganga kıstırgan kıram lemrige no kurdum ni de tagi yurt başında eski handıklarga alıp yaşır bırek. No men yandan kapatlayım, kızgalıp kapatlayım. Bir küp şecerlerini kumgenler unutulgan, bir küp harap bulgan. Bizning medeniyet için, bizning tarih için bu big zor yoğaltı. Şunun için hazır mene kıskagına da şecerlerini yiyor. Kıskagına, onlarını mene toplap ondan neşriyetke sığarı. Binanı bir ehemmiyetli iş deyip karayım. Ehemmiyetli iş. Mına yamıya üse bargan hayın, şecerenin tutkan urunu kemi baram. Üse baram. Ol menimse ol devrige koray. Ol bir devrde anın bir funksiyası. İkincisi devrde anın azraq anın ehemmiyeti üzgere. Mene Başkırstanın tarihini alganda 16. buatta bitinde köpçülük Başkırt Rup kabileler Rus devletine kuşulalar. Biz ihtiyarı bileme, kışlap mı, köbrek indi şunday anda şartlar tuğa Başkırt kabilelerine urundap kalma biten. Barıp Rus devletine kuşulalar. Şunda Başkırt kabileler Patşadan üzerinin yerlerine alalar gramata, votçinli gramata. Yarlık. Ol alar hasaba bulup kalırlar. Yerige huja bulalar. Hasaba yerdi bilevsi. Yer bilevsi. Ol yaktan Başkırtlarının Rusya'da onların Başkırtlarının hali bütün halktan ayrılıp durar. Başkalarda hasaba degen yok. İsim yok. İsim yok. Şu
башкортлар шул неге грамоталарга, шул кагазларга шул хәтле зур әһәмият бирәләр. Алар күпчелек шәҗәрәләргә шуны кыстыралар. Өлешләп. Кайберләре зур итеп, тулысынча, кайберләре шул кыска гына, но күпчелек шәҗәрәдә ул бар. Менә 17-нче, 18-нче буатларда йир нигезендә тегенде-мондый тартылыш килеп чыкса. 19-нчы заводтар төзелә башлаган. Заводлар төзелә башлаган. Башкорт йерде талай башлаган заман. Анда менә шәҗәрәләрнең әһәмияте, аларның социаль функциясе үсә. Күтәрелә. Алар булай инде менә суд тегенде мондай тартылыш булганда шәҗәрә иң нык документ. Бу җир рәсми документка әйләнеп бара. 1865 елдан һуң инде теге реформалардан һуң анда бит инде кантонный системаны бетергәс, анда башкортлар алар бер өлеш ирне ала. Алар күпчелек ирне ала, бит инде гасаба булгас. Анда душка анда 100-100дән артык та дистин туры килә. Кантонда бит инде анда була типтер 10 ел буена булган. 10 ел. 55-60. Мишәрләр дә була. Мишәрләр инде 67 ел буена бергә. Аларга да өлеш туа, ләкин башкортка караганда бик нык кәм. Әзрәк. Но шул вакытта алар арасында да тартылыш дигәндә йир мәсьәләсендә спорт килеп туганда, менә шул шәҗәрәләр төп рольдә уйный. Гаҗәп. Ул шәҗәрәләр революциягә кадәр шул ниләрен саклайлар, шул функцияны. Вот. Менә бер. Инде менә 20нче буатта хәзер. Менә инде 17нче елдан һуң бит инде йир мәсьәләсе бөтенләй икенче булды. Асаба хукугы Совет хөкүмәте йирде национализлаштыру буенча декрет буенча юкасыгар. Шәҗәрәнең ул социаль функциясе югалып китә. Ләкин халыктың хәтерендә бар. Хәтерендә генә түгел. Шәҗәрәне анда хаклый башлар, башкортлар үзләренең менә төпне, тарихи төбен биләләсен. Монда уже культурный функция. Үзенең сыгышын. Әле менә мөнәсәбәт. Әле без менә хәзер минемчә без яшибез яңа тарихи дәврнең башында. Әле сак менә килеп сыга яңа интерес, яңа кызыксыну үз тарихың белән, үзенең тамырларың белән, ата-бабалары белән. Хәзер инде шәҗәрәнең бөтенләй икенче функция. Мин булай дип әйтәм. Үз шәҗәрәңне белүе бүген ул культурный кешегә хас. Ул бер шундый бер культураның признагы дип карыйм мин аны әйткәндә. Дөрес әйтәһегездер. Чөнки рус дворяндары элек үзләренең шәҗәрәләрен дигән. Родословный русский дворян дип атала. Башка халыкларда да бар. Русларда бар Иван не помнящий родства дигән. Бар. Бездә лә бар. Маңкортлык дигән һүз ул кыргыз язучысынан килгән һүз түгел. Ул бәләкәй сактан мин ишетә торган. Минемчә менә ифратта бай башкорт тарихында шәҗәрә үз урынын бик урынын арга тиеш. Минемчә хәзер авылда гына түгел, колада яшьләр менә безнең студентлар үзләренең төп тамырлары буын шылбыры белән кызыксына башлыйлар. Димәк, функцияль яктан ул шәҗәрә үсеш кисерә дип әйтеп була. Хәзер инде әйткәндә теге национальный самосознаниегә эшли, бит культурага шул алга баруга хәзер. Тарих фактлардан сыгып, һезнең һүзне куәтләп, Рәйгүмеш мин нәмә әйтәһем килә. Архив материалларында, басылган материалларда шәҗәрә нигезендә йиргә булган мөнәсәбәтне ныгыту. Үзенең йиреннән, үзенең ырыуынан, үзенең улысынан, болысынан сыгып киткән кешеләр 100 елдан һуңда кайтып үзенең йирендә асаба була алган. Шундай фактлар бар. Мәсәлән, 1725 ел Әйли башкортлары Троицк өязе ягыннан, ул заманда
üyet bulmagan, lekin eýli başkurtlar şol ýaktan Kırılan yerine kösüp gitkenler. 1725-nji ýyl. Şunda tübendägi awullar baryp gelýär. Baltaý diýen, tübengi Bişindi, Tüpkildi diýen, Yer Muhammed diýen awullarga nigit alganlar. Kırılan yerine barıp, ular kilmişek bulup baryp oturgan, başkurt. Teginde asaba bolgan, bunda gelip kilmişek bulup gelip oturgan. Hazır 100 ýyldan soň şulardan gaýy biräwleri kiri eýli ýagyna gaçkan. Şunda şejereni көрһәтip, tuğanlıkты tabıp, yer alganlar hem awulga nigit alganlar. Mesela Arslan diýen awulga nigit alganlar. Şejerenin bayağı sotsial funksiyasy ýetmende. Bu bik kızykly fakt. Bik kızykly fakt. Onday faktlar bik baytak gına. Baytak. Mana eli 14-nji buatda Kara tabından bir ölüşe ayrılıp ık boyuna barıp oturarlar da İrekti başkırtları deyip мәгълүм bularlar. İrektiler. İrektiler olar Kara tabınlar. No bir ölüşe anan koyta yandan şol şejerege tayanıp koytalar. Mana din boyunda büyük kubanda, mana birigenler, eyliller, tamyanlar da baranda, başkırtları var. Olar bik awır wagtlarında şundan dibini taşlap üç yerlerine koytkanlar. Türki halyk wakilleri äkirinlep asaba hukugun ala barganlar hem äkirinlep başkurt halkynyň isebin hanyn arttırgan diýen fikir bar. Şoňa näse garaýar? U mesele bilen men tanış. Men bulay diýip ýawap bererim. Şejere u мәгълүм başkırtlarga da, tatarlarga da, kozaklarga da kulemigine türlü. Kozakta, başkırtta şejere köbrek haklangan ikinci halakka karaganda. Lekin asaba degen neme? Anlatma, höz. Ul tatarlarga, kozaklarga has түгел. Muna bu ýeňtikde Fahruddinova. Aýe. 100-legenge yakın. 100'den artık şejerege bunda informasiýa bergen. Gaýy arhivda kimde haklana hem nindey şejerler bar eken. Muna bunda Qotoy turahında, Qoto turahında Sappa Goşaga awuldarynyky bar. Minzele ýagynyky bar. Tuykin billere ýadysy Fazıl Tuykindiň ýani big evet matur şejere big heybet matur şejere. Muna Ifkes Safar awuly Minzele ýagy Yeneýlerdeki barlygy turahında muna Bagrak awuly, Bawly bu häzirki Tatarstan ýerinde tanyplardan hem başga. Anan koy bir halimler bu şejerelerini ulnyk şanysly saganak tugul diýip baralar. Olarga istep bulay diýip getireyim. Mana bizde köpden tugul bultyr Şakurova kitap sygardy. Волос. Башкирский волос. Ул бик нагутарда архивта. И ул тапты архив сыганактарын мына 17-нче, 17-нче буатларга алар туры килә. Алар бик нык раслай, мына анда торган рукабелер башкырт рукабелер икән. Ул татарлар безнең якка күсеп килгәннәр. Onlarda şik de yok. Lakin son ýagyn alganda, ul men bu kitapda bik nykna öğrendim. Bu kitapda ul 17-nji, munda 17-nji 18-nji 19-njy buatlarda tatarlarynyň sony başkırtlarga karaganda köbrek arta. Şonuň üçin bir de munda etip bilmem men başkırtnyň sony mana tatarlarynyň kilgen migrantlar isebinen artady. Aýa. Hem 20-nji buatdan da ikinci anda azrak ne özgere. Hoştan soň mana anda şol rayonlarda tatar tili kirtip ondan ne köp tege tek uşum bula neler, tege gaýlar kilip syga.
Вот, и Катнаш. и перепись алдында 1989 перепись алдында анда бик шундай менимчә шундай бик актив рәвештә алып барылды инде төрле яктан пропаганда. И менә бұл бәләкәй генә брошюрада мен аны күрһәттем. Анда менә 15 районда, мен алдым 15 районны, менә Балтачтан барып Янаулга хәтле. Онда башкортларның саны кәмей, татарларның саны үсә. 40-ка үсә. Ләкин менә шул кәмегән һәм үскән саны алганда, алар туры киләләр. Башкортларның bir өлеше теге алар туган телебез татар дип барган өлештәре, алар шулай менә татар булып язылдылар. Ләкин менә монда мин бер мисал китерергә әйтәм. Мин былтыр 3нче ел барып кирдем Гайна Ямак дигән авылга. Ошонда бер корт миңа әйтә. Менә ди Әлшәй ягында. Әлшәйдә Гайна Ямак. Менә ди без гомер буе безнең авыл башкорт авылы булды. Һәм ул шулай да, чөнки анда өч авыл Гайна, алар барыгыла шул күсеп килгәннәр теге Гайна ягыннан. Перим ягынан. Перим ягыннан, Гайна, теге Аса ягыннан. Уса яде. Менә ди бу ел безне килеп барыбызны да көчләп татар итеп яздылар ди. Мин үзем бардым ди. Ул ни дип теге тәүге перепись турында әйләнә. Мин үзем бардым менә районга. Бардым райкомга. Үзем менә паспортны миңа күрсәтте. Мин үзем башкорт дип язылдым дип миңа шулай дип әйләнә. Гайнеләрдән күчеп утырган елы бер якка килеп, ул билдәле. Аның материаллар бар. 18 сәгатьнең уртаһында Гайнеләр шунда килеп утырган. Алар басылганмы? Басылмаган, ул миндә авыллар буенча алар китәсәк. Даталары бик кызыклы. Мен шул уңай белән мин бер фикер әйтәм. Шул уңай белән. Ул фикер шармы, шамасмы? Ул менә милләт дигән милләт дигән төшенсә ул асык булырга тиеш. Ул милләт бик үзен бик ябырга тиеш түгел. Менә бездә кайбер галимнәр, кайбер культура деятельләре менә башкортларны ни белән шундый бер территория белән сикләтергә телиләр. Бер урында. Ул менә шуга өйрәнергә кирәк. Башкортлар алар антропологик ягыннан, тел ягыннан, мәдәният ягыннан алар төрлеләр. Алар булган төрле һәм әлбәттә төрле. Шуның өчен башкорт милләт дигән ни асык булырга тиеш. Асык булырга тиеш. Курган, Силәбе, Курган, Силәбе, Саратовта, менә Ык буенда, Идел буеның инде алар үзләрен башкорт дип хизергә, башкорт дип сорарга дип тиешләр дип карый. Екатеринбург ягында. Екатеринбург ягы. Һәм Минзәлә. Бездә бер дә аларны өтәргә ярамый. Шулай. Бер дә өтәргә ярамый. Баягы шәҗәрәгә кагылып, әйтәгәлем, менә яңарак кына газетта Башкортстанда Бурай шәҗәрәһе дигән. Монда бик үк һәйбәт мәгълүматлар белән яңа материаллар җибәргән. Уның авторы билдәле район ягында мәгърифәт сети редактор булып эшләгән Әхмәт агай Латипов дип бастырып җибәргән. Ифрат һәйбәт мәгълүматлы китаптан Башкортстан тарихы буенча материаллардагы берничә документ белән сагыштырып караһаң, мондагы мәгълүматлар ифрат кызыклы. Менә шундый басымнар бик безгә ярдәм итә. Бу безгә бик ярдәм итә, эзләнергә, сагыштырып карауга безгә шул кирәк бит инде. Шәҗәрә турында худи дәвам итеп шуны әйтәйек. Бая әйткәнемчә, 1960 елда Өфөлә һеҙҙең тарафтан әҙерләнгән, аңлатмалар бирелгән, ғәрәпсәнән кириллицаға аударылған һәм русса тәржемәһе бирелгән Башҡорт шәжәрәһе дигән китап сыҡты. Бында бөтәһе 25 шәжәрә ингән. Шуларҙы ҡайһыларын исемдәрен бая әйттек инде. Унда үҫәргән, Бөрйән, Ҡыпсаҡ, Тамян, Табын, Әйле һәм Мораҙым һәм беренсе ауылдың шәжәрәһе бирелгән. Көнбайыш башҡорттарының әле шәжәрә тураһында беҙ әйттек. Ҡырғыҙ шәжәрәһе
нишләп инмәгән. Шуңа башка шәҗәрәләр нишләп инмәгән икән. Киләһе басмала тултырылган, тулыландырылган яңа басмала күпме шәҗәрә булачак һәм Башкортстанның төрле төбәкләреннән материал шәҗәрәләр булырмы? Менә бұл Робиңа бик якын һәм Халык көтә. Вакытында бик уйландырды. Менә бұл китапны нәшриятка чыгару бик кыен иде ул чакта. Ул заманда. Ул заманда монда менә игътибар итсәгез, монда аңлатмаларда бар бит инде Сагит Мирасовның исеме бар. Бар монда Заки Валиди Тоганның исеме бар. И шунда чыгарганда бұл китапны анда миңа шул хәсез генә оңайсызлыклар тудырдылар. Шуның өчен мин бұл теманы бер әзрәк ташлап тордым. Ләкин китап чыгу белән бұл китап бирде импульс. Шул китап чыкканда ул менә шундый импульс биреп, менә төрле китаплар сыруга койбер ярдәм итте. Койбер китапларны бик күрсәтер. Менә безнең күренекле ганимбез Галиуддинов тарих нәмә Болгар Таҗетдин Ялсыгулов дигәннең шәҗәрәсен чыгарды. Ишмөхәммәд Гилметдинович. Тарихи Болгар тарихы турында. Бик бу гыйльми рәвештә эшләнгән китап, кыйммәтле. Менә Раиса Халикова чыгарган менә китап Язык башкирских шәҗәрә и актовых документов. Менә вакытында менә диссертация яклады безнең Кусимова Таңгылу древняя башкирская антропонимия. Бик шәҗәрәләрне файдаланып. Менә безнең университетта эшләгән Алмаз Шайхулов эшләде, тоже автореферат татарские, башкирские личные имена тюркского происхождения шәҗәрәләрне ба итеп файдаланды. Ул аның бик картотекасы бик бай. Менә башкирская этнонимия дигән китап. Бик шул саганатларны иткән. Тагын бары бер китап ономастика дигән. Менә бу башкирская ойконимия 16-19 бат. Бу Фирдәүс Хисметдинова, профессор пединститутта, аның бүтән хезмәтләре дә бик кыйммәтле хезмәтләре, бик күп топонимиядан, антропонимиядан. Монда да шәҗәрә бик бай файдаланган. Менә шулай итеп хәзер бездә туды бер гыйльми направление дип әйтикме, или гыйлем дип әйтикме, юнәлеш. Аны шәҗәрология дип әйтеп була. Шәҗәрәне өйрәнү төрле яклап. Бер Санкт-Петербургта генеалогический бер конференция булды, шунда мин әйткәнем, бездә менә шәҗәрология дигән илем бар дигәч, барсы риза булдылар. Менә шулай хәзер инде шундый үсеш булу аркасында, шуның нигезендә без яңадан эшне башладык. И безнең кыска гына әйткәндә инде мин хәзер вакыт безнең кәмеп барадыр. Без менә шул китапның авторы белән Ишмөхәммәд Гилметдинович белән Галиуддинов белән әзерлибез 3 том шәҗәрә. 3 том була. Куанычлы хәбәр. Анда менә монда басылган шәҗәрәләрдә бер өлеше кирер. Инәсәк. Яңалары әзерләнеп бара. Яңалары менә төрле төбәктән менә бу каталогтан да файдаланабыз. Ondan хәтсез генә шәҗәрәне алып кайттык без дидән Ленинградск архив, Санкт-Петербургский востоковедение. Анда Риза Фахретдиновның архивы түгел, архивының өлеше ташлана. Шуннан табылды. Ondan менә күп кенә булды археографический экспедициялар. Ул археографик экспедицияны оештыруда, үткәрүдә бик кыйммәтле сыгынаклар табылуда. Рәсәп Батырбек Хусаиновның бик хезмәте бик зур. Менә шуларны туплап булһа, Аллаһы бирсә, без иншалла без менә быел башлыйбыз. Шанам киләсе
Йылда 3 том шәҗәрәләрне өстәргә халарга. Бик куанычлы. Мин дә уйлыйм, ул безнең гыйлемгә яңа бер импульс бирер. Чөнки алдан әйтеп куям, бик кызыклы шәҗәрәләр бар. Башкорт халыгының тарихын бөтенләй көтмәгән ягыннан асыла. Төрле ягыннан асыла. Ул гаҗәп. Ул социаль тарихка да, этник тарихка да, культурага да, тел ягыннан да, bütün ягыннан да бик мәгълүматлар анда бик зур булырга тиеш дип карыйм. Шуның менән әйтергә кирәк, шәҗәрәне әле кулында тотып торучылар бар. Телевизор караучылар бәлки шуга игътибар итәрдер. Менә һәр кемнең үзенең кулында ошыга тиклем ата-бабаларыннан күсеп килгән шәҗәрә бар. Ул гаилә шәҗәрәһе, авыл шәҗәрәһе, ыру шәҗәрәһе. Уларны хаклап калу мәсьәләсе. Һәм бәлки ошо 3 томга индерү мәсьәләсе турында бер-ике тамашачыларга мөрәҗәгать итәргә. Башлап мин булай дип әйтәм. Хәзер бөтен бездә генә түгел, бөтен дөньяда башланды шул омтылу, шундый шәҗәрәләрне, рус әйткәндә родословнияларны, генеалогияларны ияргә, архивлар төзергә. Әле менә күптән түгел бездә булды Америкадан почетлы безнең академик Доннелли, ул башкортларның тарихы турында бик кыйммәтле китап язган. Ул миңа һәләне Доннелли әйе. Ул миңа һәләне Сиэтл дигән калада, Америкада бар генеалогический архив. Алар bütün дөньядан йыялар, йылган һәм йыялар. Бездән бик хурап китте инде сезнең bütün ниләрегездә. Bütün дөнья халыкларының. Bütün дөнья халыкларының. Bütün алар зур архив. Но менә күптән түгел нидә булды? Санкт-Петербургда конференция булды. Анда шундый мөрәҗәгать иттеләр инде. Нигә? Академиягә, национальный библиотекага төзергә архив, шул генеалогия архивын. Минемчә, менә без төрек халык арасында башкортларда шәҗәрәләр күбрәк аңланган. Шуның өчен бик мөһим булыр иде бездә шул шәҗәрәләрне йыеп, археографический отдел бар бит инде безнең тел, тарих институтында, шунда архивта йыярга. Без инде үзебез мөмкинлегебезгә карап, ул өстенлекдә файдаланырык. Я бастырырык, я аңлатмага шунда кыстырып, әйбәт күрсәтерик. Кемдән алынган исемен, фамилияһын әйтеп, шул әйтеп без күрсәтергә түгел, bütün халык гыйлем алдында күрсәтерик, безнең шәҗәрәнең корпусына. Шуның өчен кем безне тыңлый, кем безне күрә, кемнең шәҗәрәләре бар, иске кул язмалары бар, безнең тел, тарих һәм әдәбият институтына шуларны ибәһәгез бик зур рәхмәт укырыйк һәм безнең гыйлемгә, безнең культурага ул бик зур файда булыр дип карыйм. Дөрес, ысынлап та шәҗәрә ул зур байлык, шуның өчен уга игътибарлык кирәк һәм бастыру өчен уйларга кирәк. Уның өчен тарих, тел, әдәбият институтындагы шәҗәрәләр кулъязмаларына тапшыру, унда кемдән килгән, кайдан килгән, исем, фамилияһы, районы, калаһы әйтелеп кителә. Шуның өчен улар югалмаячак, мәңге сакланачак һәм басылачак. Шуның өчен иптәш тамашачыларга мөрәҗәгать итеп, һеҙҙе ҡеүәтләп, менә шул һүҙҙәрҙе әйтергә кәрәк. Әйтергә кәрәк, шәжәрә тураһында һүҙҙе дауам итеп, һеҙҙең бүлек тағын ниндәй баҫмалар өҫтөндә эшләй икән? Яңы китаптар. Шул турала ҡыҫҡа ғына безнең бер нисә һүҙ әйтһәгеҙ инде. Бына быйыл егә хәтле biz уйлыйбыз бетерергә китап Башкортстан халыктары дигән, народы Башкортстана. Онда ул зур күләмле китап булырга тиеш.
ниләр, рәсемнәр белән. Анда төрек халыклары, башкортлар, татарлар, субашлар Башкортстанда торган, финно-угор халык турында, һәм славян халыктар турында, һәм башка халык турында һәрбер халыкка бер өлеш биреп, шундый бер зур, матур китап сыйрыга, шундый безнең максатыбыз бар. Алардан башка без быел башлыйбыз 10 томлык серия. Ул булай инде Башкортстан этнологияга. Шул 10 том серияда елдан ел, һәрбер ел бер серия сыгарып, анда яңа мәгълүматларны бастырып сыгарга дигән фикер бар. Киләсәккә безнең менә үзебезнең шундый бер ниятебез бар, бик зур ният. Сыгарга бер 15-20 томлык свод материалов и исследований по этнологии башкирского народа дигән. Онда инде безнең менә сәнгать турында шәҗәрәләр, тамгалар, кием халым, bütün башкортларның тарихын, культурның bütün төрле якларын сагылдырган шул китаптан сыгарга. Аннан тагын бер максатыбыз бар инде, менә бу музей бездә бар. Бездә бу музейның байлыгы безнең менә аста, байлыгы бик зур. Шул байлыкны арттырырга, шул байлыкны менә бигрәк тә башкорт этнографиясе буенча. Онда да безгә менә шул халыктан, тамашалардан ярдәм булса, аларга да бик зур рәхмәт әйтерлек. Быел безнең экспедицияләр сагасак нигә төньякка, Урал ягына һәм Дим буена. Дим буена. Меңлеләр ягына. Меңлеләр ягына. Бик күп эш. Менә шундый максаттар бар. Ну, без бик күп фикер алыштык. Шәҗәрәнең барлыкка килүен, уның әһәмиятен, тоткан урынын һәм тарихта, этнографияла, әдәбиятта, киләсәктә һөйләшү буласак, тел турында уның киләсәктә һөйләшү буласак әле. Әйткәндәй, яңрак безнең Фәннәр академияһы, Башкортстан Фәннәр академияһы, югары уку йортлары Раил Гумеровичтың зур юбилейын, олы юбилейын билдәләп үтте. Һәм уны без бүген шул уңай белән Хазина программа хезмәткәрләре белән һәм үзем исемдән уны кайнар котлайбыз.